киткәннәр, бүген бездә Мәскәү кунаклары! Эх! Казан ерак, Казан ерак, Мәскәү дә ерак. Түләүле юлны срочно, дуслар, ачарга кирәк дип әйтеп җырларга кирәк. Шулаймы? Зур рәхмәт, сезне күрүебезгә чиксез шатбыз. Аллага шөкер. Белүемчә, хөрмәтле тамашачылар, болар Казаннан качып киткән татарлар Мәскәүгә. Чөгендер утамас өчен. Бәрәңге, теге бакча казудан. Шулай дөрес әйтәмме? Мин точно шулай булды. Менә шуңа күрә әйтәм. Фермада калмас өчен. Фермада калмасын, юк. Без киткәч сезгә күбрәк калыр. Менә бу Мәскәүдә озак яшәгән, болай итеп тора. Хөрмәтле дуслар, чыннан да бүген көтеп алынган кунакларыбыз күптән бу шушы капка төбенә килеп, бер рәхәтләнеп, ял итеп, сөйләшеп, җырлашып утырасы килә дигәннәре, менә Алланың амин дигән чагына туры килде. Насыйп булгач, бүген очраштык! Утырышыйк! Рәхим итегез, дуслар! Ах! Сезне күргәч үзем дә дулкынлана башладым. Менә Казаннар гына дисәләр, Татарстан, Башкортстан, башка регионнан килгән кунаклар дисәләр, һич кенә дулкынланмас идем. Менә Мәскәүләр дигәч, әллә ничек булып китте. Теге беренче класска укырга кергән бала шикелле басып торам. Ну, Алсу ханым, мин сезне беләм, мин сезне таныйм. Име, мин Наил әфәндене беләм. Әмма дә ләкин менә мин башка кунакларны бит белмим. Тамашачылар кемнәр килделәр икән, кемнәрне бүген карыйбыз икән дип түземсезлек белән көтеп утырам. Таныштырыйк. Таныштырыйк, таныштырыйк. Без бүген Мәскәү татарлары булып килсәк тә, күңелебез, йөрәгебез белән авыл балалары. Авыл авылыбызның саф һавасын сулап, чишмә суларын эчеп, хезмәттә тәрбияләнгән һәм дә кичләрен гармуннарда уйнап, авылны гөрләтеп яшәгән авыл балалары. Авылны сагыну өчен Мәскәүгә киткән шушы татарлар дисез. Хәзерге вакытта менә безне, барыбызны да Мәскәү мәдәният йортыбыз берләштереп тора. Җыр, моң, иҗат. Әйе, без менә шунда җыелып, җырлап, биеп, үзебезнең милләтебезнең гореф-гадәтләрен, йолаларын буыннан буынга күчерү эшләрен зур иттереп эшләп, хезмәт итеп ятабыз. Ай рәхмәт, ай рәхмәт, менә мондый акыллы, матур сүзләрне кайчан ишетер икән Алсу ханым. Ай, тәмле матур сөйлисез дә инде. Дөресе бит. Дөрес, дөрес, дөрес. Алсу ханым, әйдәгез, таныштырудан башлыйк әле. Мин беләм, менә тегендә име ире килмәгән ахыры түбәтәен генә алып килгән бугай. Исеме ничек? Фәйрүзә. Фәйрүзә кайсы яктан? Балык бистәсе. Үзебезнеке! Иң чибәр кызларыбызның берсе. Монда барыгыз да чибәр. Монда берәү генә ямьсез. Ул Бай. Ул мин. Гармунчы, җырчы, кирәк икән биюче Фәйрүзә Каримуллина. Ай, Фәйрүзәкәй! Бик югары Тегермәнлек авылыннан. Тегермәнлектә анда гомумән шундый халык яши. Дөрес бит, чибәр. Дөрес, чөнки алар тәмәк Тегермән тарта беләләр дип әйтмәкче улай. Тегермәнне дидегез бит. Менә икенче кызыбыз Кукмара, Кукмара районында туып, Казанда яшәп, Мәскәүдә озак еллар буе татар йортында хезмәт иткән безнең оста җырчыбыз, тәмле иттереп пешерә торган театрга гашыйк кызыбыз Рәмзия Гарипова. Хәзер тикшереп карыйбыз, тарт Кукмараны! Кукмара, э, Кукмара, Кукмара, ерагаймасын. Исләргә китеп кара. Эх, Кукмара, Кукмара, ерагаймасыннар, сагынырсың саргаерсың, Мәскәүгә китеп кара. Ах! Юк, әле оялып утырам ди, әле кая килгәнен аңлап бетерә алмый әле бу. Бу кызыбыз минем бер туган апам. Шулайдыр инде монда мафия. Нурлат. Татарстан, Буа районы, Нурлат авылыннан гармонист, гармунда уйный, җырлый Асия Фатхуллина. Исәнмесез. Күренеп тора, сиңа ошамаган. Тыйнак. Ә, уйныйсыз да. Ул бит олырак. Мин әле мин яшьрәк, шуңа күрә. Күренеп тора, Аллага шөкер. Так, монысы соңрак калды, монысы десертка. Менә монда килик әле. Әпәт минем авылдашым. О, монда сукыр-мукыр юк. Минем авылдашым. Бик матур җырчы, безнең концертларыбызны алып баручы Фирдәүс Гатина. Эй, Фирдәвес ханым, рәхмәт, яме. Мине можно пропускать. Не пропускать сине? Син кемсең шул кадәр? Түбәтәй кидем дигәч тә, син болай кыланма. Таныштырамын, зурлап матур итеп. Баллык бистәсе, Биектау авылыннан, әйе. Безнең менә бик мәзәкчән, очып-очып биюче, матур җырлаучы, җырлаучыбыз Габдрахман Гайнуллин. Тырышарбыз инде. Мактады ди, мин бит матур җырламыйм ди. Арттырып җибәрде ди. Юк, шаярып кына әйтәм инде, Алсу ханым, син мине аңла инде. Җырлап та күрсәтергә могу. Айда! Тарт гармуныңны! Җилфер. Җилфер. Аста! Җилфер, җилфер дим-дим йөргән чакта дим-дим дуслар ача күңелне. Бетте. Әйдәм, тайдар, дәрдәм, туган чакта дим-дим дуслар ача күңелне. Абдрахман бар. Җилфер дә бирмә. Утыр. Ул Җилфер ди. Не? Синең кыяфәтеннән көләсе килә башлады. Арабызда бер мишәр кызыбыз да бар менә. Син үзеңне кем дип беләсең? Мин Буада гомумән татарлар юк. Шыгырдан авылыннан Шыгырдап торган. Батыр районы. О, беләм мин ул районны. Үзе гармунда уйный, үзе җыр, үзе чыгарган җырларын җырлап дан казанган кызларыбызның берсе Әлфия Тяпсеева. Әлфия Тәфсиева. Татарча фамилия. Тәфсиева, тәфсилләп дигәнне аңлата, тәфсилләп, ишекләп, матур итеп, җиренә җиткереп, аңлашырлык итеп сөйли торган кешене тәфсилләп сөйләүче Тәфсиева. Молодец, афәрин! Монысы да гармунда уйныйдыр. Татарстан, Яшел Үзән, Күгәй авылыннан бик матур шигырьләрне матур иттереп сөйли. Җырчы кызларыбызның берсе Гөлфия Якупова. Эх! Гөлфия ханым. Менә Мәскәү, кәнфиттән авыз иттер. Мәскәүдә, Мәскәү төбәкләрендә дан тоткан иң оста гармунчыларыбызның берсе. Ульян өлкәсеннән, Яңа Малыклы районыннан, Иске Исәнтимер авылыннан Наил Хайбулов. Hey, has, hey, oh! Ай, Наил дустым, синең уйнавыңны яраттым. Менә әле шушы капка төбенә киләсең тегеннән, әйме? Гармун тартып менә моннан, әйме, урам буйлап. Мин әйтәм, шул кадәр моңлы итеп, үзәкләргә үтәрлек итеп, әйме? Менә җырның, уйнауның гармуны белән бөтен теге тыкрыкларына кереп чыгып, бормаларын ясап уйный торган кеше бит син. Син шуны беләсеңме, юкмы? Дөрес, дөрес, дөрес. Ә? Мин карап-карап тордым да, тыңлап-тыңлап тордым да, Алсу ханым бөтен талантлар Мәскәүгә качкан икән. Дөрес, гармонистлар күп. Җәмәгать, монда эшләүче юк, монда җырлый беләләр, уйный беләләр. Да, үзем дә. Ә? Ә сине кем таныштыра? Үзем. Үзе. Алсу ханым, менә болай әйтик әле. Сез давай таныштырыгыз. Хөрмәтле дуслар, менә бүгенге шушы матур коллективны оештырып, бәла-казалардан саклап, менә шушылай җыеп алып килгән Буа кызы, талантлы кыз, үзе уйный, үзе җырлый, аның талантларын күрсәгез, үзе сөйли. Иң чибәр, иң уңган, иң булган ханымнарның берсе Алсу ханым. Фатхуллина. Фатхуллина. Синең теге вакыт фамилияң Фатхуллина түгел бит, без йөрешкән, йөргәндә. Инде күпме яшь еллар узды да инде. Инде өч тапкыр үзгәрде. Шулай. Ай, ә? Борчылмас инде. Кызартып җибәрде. Яра, яра. Хатын-кыз ул бит инде җәмәгать бер генә тапкыр кияүгә чыгарга тиеш түгел. Күпме чыгарга мөмкин, шул кадәр чыгарга тиеш. Чөнки ул бер генә ирне бәхетсез итәргә тиеш түгел. Мин бит кызык өчен генә әйттем. Кызык өчен. Ярар. Бит тә кызык өчен генә. Утыр, Алсу бәгырем. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, сезнең белән рәхәт инде мин җылый башладым. Көлүдән, көлүдән дигән. Рәхәт миңа сезнең белән күңелле. Менә карап-карап торам да име. Гомумән, Кулларыгызда бүләкләр бар, аны тапшырып куегыз, чөнки сезгә биергә, җырларга туры килер. Гомумән мин бүләк яратам. Йокымы йокламыйча, төне буе пешердем. Аэропортка чабып, кайнарлата өлгертим дип тотып карап пешердем, тора, пешереп тора. Бер-бер кәнфитләре только аны самолетта бик сикертте. Юллар тигез булмады, ахыры кәнфитләре аска төшкән. Гомер буе Шыгырданнар саран булды, аның 3 кәнфите бар астында. Килгән ашап бетергәннәр. Белмим, кәнфит тә бик бәя бит. Ничә күкәй тоже бәя. Я, бәя, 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 бәя. Аңладым инде. Тәмле иттереп ашагыз. Мелочный булма. Мелочи от души пешердем бит. Менә хәзер аласы килми башлады уже. Бу кадәр сөйләгән. Рәхмәт, Әлфия ханым. Үзең пешердеңме? Үзем пешердем, үзем. Дөресен әйт. Дөрес. Иң яраткан ризыкларымның берсе. Менә шушындай әйбер ашап шушылай булып бетте бит инде. Аллага шөкер. Рәхмәт. Тәмле итеп ашагыз. Менә Җәвит. Ашыкма. Юк, менә болай күрсәткәч, хәзер ничек була инде? Безнең ярар микән бу безнең? Мин аны яратам. Миңа бушка килгән әйбер бөтенесе дә ярый. Ярый да. Менә шушындай футболка без сезгә ни алып килдек. Бер җагында инде без, бер җагында инде сез. Моны кайсы алда? Монысы алда булырга тиеш. Без алда инде. Менә сез. Без бит алда барырга тиеш. Син кая басып торганын онытма, син Татарстанда басып торасың. Менә монысы алда булырга тиеш. Әйдә шулай кия тор. Только боларны салыгыз, пожалуйста. Юк, оялам чишенергә. Так яр, үзенекен кие. Менә. Бүген бездә кунакта Мәскәү татарлары, ha? Ирләр әйтә бит, хатын-кызның аның файдасы шунда тия. Мунча кереп чыкканнан соң майканы кигәч, арттан төшми калганда төшерер өчен. Бераз моннан кысып алыгыз да. Аны шулай итеп йөрим бит. Басып торганда гына. Әй, менә болай монда җыям, менә монда чыга. Ул хатын-кызның 50-дән соң, димме? Ни өчен хатын-кыз 50-дән соң сиберә? Син кая карыйсың? Монда жарый, жарый. Кия-кия зурая ул. Ярый инде аны хөкүмәт теккән бит инде аны. Кара әле, ни өчен 50 яшьтән соң хатын-кыз симерә, беләсеңме? Мин симермәдем. Юк, сиңа карап әйтмим дим. Болай әйтәм, беләсеңме, юкмы? Симермә килим әле менә. Әйе, менә хатын-кызның 50 яшьтән соң акылы, мие, име, менә башына сыймый башлагач, монда тарала. Акылы, мие. Бер хатын врачка килгән бит. Ишектән сыймый икән, болай итеп керә кергәндә врач әйтә икән, апа җаным, сезгә ябыгырга кирәк. Минем вообще ашаганым юк. Ничек ашаганым юк? Менә мин ирдән, балалар, оныклардан калганын гына капкалап куям. Алай булгач, берәр дуңгыз алыгыз инде. Ну, дуңгыздан соң да калганын ашарга что ли миңа дип әйтә. Фәйрүзә, кил бәгырем, утырып тор алсу, яме. Җәвит, кил әле монда. Үтеп әйтә сиңа, бик килешеп торыр шушы футболка белән. Менә кырын салып киеп җибәр әле. Ай, матур. Рәхмәт. Боларны кидергәч инде хәзер мәчеткә генә барасы калды. Рәхмәт, килешәме түбәтәй? Бик килешә. Кушабыгыз килешә. Тагын бар. Тагын бер бүләгебез бар. Әйдә әле бәгырем. Син генә утырма бүләк бирмичә. Әйе. Менә Мәскәүнең Соборный мәчетенең китабын алып килдек сезгә. Ага, рәхмәт. Без монда туып үссек тә Казанны бик яратабыз. Ну, Мәскәүдә озак торабыз. Мәскәүне дә бик яратабыз. Шулай, потому что сез хәзер Мәскәүне мактамыйсыз, бүген Казанны мактыйсыз. Мәскәүне мактыйм. Рәхмәт. Менә бусы безнең мәдәният йортының буклетлары инде. Әзрәк ансамбльләр турында да бар, әз генә. Әле зур китап чыкмаган. Рәхмәт. Чыккач обязательно. Рәхмәт, чыгарга язсын. Амин, шулай булсын. Зур рәхмәт, Алсу бәгырем. Чыннан да бүләк, дөядә бүләк, төймәдә бүләк эш анда түгел. Менә бүген рәхәтләнеп бер аралашып, Мәскәү турында сөйләшеп, име, Казан турында сөйләшеп, язмыш бит инде ул адәм баласын кая гына илтеп ташламый. Менә без үзебез дә читтән килгән кешеләр Татарстанга, әмма дә ләкин бары туган як ул һәрвакыт сагындыра. Ул юксыну, ул инде җәмәгать һәрвакытта да, һәрвакыт күңелдә саклана торгандыр. Шулаймы? Менә буа дип сөйләшәсез, балык бистәсе дисез, Шыгырдан дисез, име, Ульян дисез, алар барысы да безгә якын. Чөнки сез бер милләт кешеләре татарлар һәр вакытта да менә шулай матур итеп, бердәм булып яшәргә язсын. Амин. Рәхмәт, рәхмәт. Мәзәкләргә күчик әле. Мәзәкләр миндә буа барлык. Чөнки менә сезне ишетәсе килә. Бер хатын иренә әйтә, үз гомеремдә минем ике генә чын ир булды дип әйтә икән. Ир сорый икән. Икенчесе кем соң? Син аларның беренчесен дә белмисең дип әйтә. Ир белән хатын бик каты талашалар икән. Дә. Узышканнар да хатын әйтә икән. Китәм синнән, китәм, йөгерә-йөгерә китәм хәзер. Кайтмыйм, китәм. Ире җавап биргән. Йөгермә, ашыкмыйча әкрен генә бар, барыбер артыңнан бармыйм дип туктатмаган теге. Менә ир белән хатын темасы, Әлфия. Теге бер ир бит балыкка киткән. Хатыны борчыла икән. Күрше хатынга кергәндә, ирем балыкка киткән. Шалтыратам, телефонны алмый. Сөяркәсе бардыр инде. Юк, син начарлык турында уйлама, бәлки ул батып үлгәндер дип әйтә ди. Бер боксер иптәшеннән сорый икән. Син боксер мәллә дип. Нишләп алай дип әйтәсең ди. Бурның изелгән кебек ди. Ә мин хатын-кызлар мунчасында тәрәзә жуам ди. Ни, ахирәтенә шалтырата бер хатын инде. Ахирәтем, нәрсә эшләп ятасың анда? Эй, менә утырам әле, иремне эштән көтәм ди. Кара әле ди, синең иреңне ди, мин трамвайда кичә случайно гына очраттым ди. Ой, ул миңа шундый анекдот сөйләде ди. Көлә, көлә ди, караваттан чүт егылып төшмәдек ди. Тегенең Габдрахман бит әле. Габдрахманның аның кешечә булмас инде, мунча турында сөйли. Теге мунча яна икән. Шалтыратканнар, ут сүндерүчеләр килгән, теге дә сүндерәләр, мунча кырына бер ир баскан да эче катып көлә икән. Теге ут сүндерүче өлкәнрәге булгандыр, килен, син нигә көләсең дип. Егетләр, соңга калдыгыз бит, соңга калдыгыз. Ничек соңга кала? Әле бит мунча яна. Юк инде, шәрә хатыннар чыгып качып бетте инде дип. Матурым, бүген төшемдә шул хәтлеге матур күлмәк алдым үзеңә. Шул хәтлеге инде матур, сыкланып туя алмасың. Эй, җаным, җокла, җокла әле тагын. Акчасы да кая ятканын күрмәсең микән? Берәү әйтә икән, әгәр дә синең менә алтыннарың булса, байлыкларың булса, шундый яхшы машиналарың булса, син нәрсәдән куркырың дигәч, уянып китүдән китүдән дип әйтә. Бармы әллә, Алсу, мәзәк? Кайнана килененә шалтырата икән. Киленем, нәрсә анда хәлләрегез? Баламның хәлләре ничек, баламның? Эй, эшә, кыйный мине, акча китерми, гүлә китә. Эй, кызым, яхшы, бик яхшы, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Чирли генә күрмәсен, дигән. Шул кайнаналар темасына миндә дә бар әле, Җәмилә. Әйе. Хәзер кайнана килененә зарлана икән. Менә мин балаларны үстергәндә бер кем дә миңа булышмады, бер кем дә ярдәм итмәде дип әйтә икән. Хәзер килене җавап биргән. Эй, сез бәхетле булгансыз. Нигә алай дип әйтәсең? Сезгә кайнана булмаган дип әйтә ди. Мәзәк. Бер улы өйләнгән дә инде, әнисе аннан сорый икән. Улым, син өйләндең хәзер. Мине азрак яратырсың инде, күбрәк хатыныңны яратырсың. Юк, әни, мин сине бал белән май сымак яратырмын. Ә хатынны тоз сымак ди икән. Нишләп, улым? Эй, әни, балсыз, майсыз бер айда торып була бит. Ә менә тозсыз бер көндә торып булмый, дип җавап биргән. шикелле. Бәлки әле аерылмабыз, аерылмабыз шикелле. Соң мәртәбә күрәм диеп, башың салма җилгәмә. Соң мәртәбә күрәм диеп, башың салма җилгәмә. Бәлки әле күрешербез, күрешербез иртәгә. Бәлки әле күрешербез, күрешербез иртәгә. Без барасы ерак юллар бер булыр ошаган. Без барасы ерак юллар бер булыр ошаган. Бәлки әле күрешербез, күрешербез ышанам. Бәлки әле күрешербез, күрешербез ышанам. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Бәлки әле күрешербез, күрешербез ышанып. Бәлки әле күрешербез, күрешербез ышанып. Эй, ну, Әлфия! Ну, Әлфия! Күрешүләр язсын, аерышулар язмасын. Күрешүемә бик шат, Аллага шөкер. Ярыймы? Җырың матур, үзең матур, субханалла, тавышың матур. Ә, Наил дус, күрдеңме? Насыйп булсын күрешергә. Көнләшеп тора. Әй, аңа карап җырламаганга. Ха, Наилнең күзе каты күз тия утыр. Ай, кызлар, мәзәкләр бармы? Бар, бар. Әйдәгез әле, сөйлик әле мәзәкләр, рәхәтләре бер тагын. Нәрсә турында сөйли икән? Нинди тема, әйтегез. Бер тулы автобус кузгалып китә остановкадан. Ага. Бер хатын җигерә, туктатыгыз инде, туктатыгыз, эшкә соңга калам бит, туктатыгыз инде. Пассажирлар күреп, шоферга әйтеп, автобусны туктаталар. Хатын утыра да, Аллага шөкер, Аллага шөкер, өлгердем, эшкә соңга калмадым. Иптәш пассажирлар, билетларыгызны хәзерләгез контрольгә, ди. Менә шундый. Мин азагын көтәм. Бер Алия. бай буй Алия иптәш кызына шалтырата. Галия, кара әле, безнең бит әле квартир ишегенең замогы җимерелде, эшләми. Кунакка яшкән була алар. Ну, сез кунакка килгәндә аягыгыз белән ишеккә каты иттереп тиберсез дигән. Ә ник аяк белән тибергә дигән инде Галия? Чөнки сез безгә кунакка килгәндә кулларыгыз күчтәнәчләр белән буш булмый бит инде. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, студиябез кунаклары һәм капка төбенә килгән мәскәүлеләр. Бу сандыкта бик кирәкле. Менә мифология буенча име бәхетле булу билгесен тасвирлаган әйбер ята. Кем шушы сандык эчендәге әйбернең нәрсә икәнен әйтә, шуңа бүләк, өстәп премия, бөтен нәрсә. Месткомнан, парткомнан рәхмәт, да. Местком, партком, профсоюз, бәлки обкомнан да эләгер. Берәүдә нәрсәсе кыйбат? Берәүгә үгезе. Аны кайчак куялар. Аннан эләктереп тә алалар. Аны кайчакта куялар да. Һәм кайчакта эләктереп тә алалар шул нәрсәсеннән. Нәрсә ул? Тормышта сез авыл балалары, сез аны күргән кеше. Ну, Мәскәү урамында андыйлар бар, күренә. Чөнки аны бит инде куялар. Нәрсә ул? Самогон. Кем нәрсә уйлап утыра? Куялар, куялар. Алда да куялар, шәрдә дә куялар. Теге участковый бер баланы капка төбендә уйнап йөргән баланы туктатканда, әтиең самогон куямы? Куамы? Юк, куып тормый, чи килеш кенә эчә дип әйтә ди. Бәхетле булу билгесе. Бу бәхетле булу билгесе, бәхет дигән сүз кавычка эчендә. Моны хатын-кызлар ир-атка карата эшлиләр, ир-атлар хатын-кызга карата эшлиләр. Менә һәрбер авылда, име, без инде сарайга чыгабыз. Ул әйбер безне шундый итеп каршы ала. Ул инде белә ни өчен сарайга хатын-кызның чыкканын, һәм инде ир-атның чыкканын да ни өчен чыкканын белә. Ул аны көтеп кенә тора, чөнки ул хуҗасын ярата. Менә бу әйбердә ул әйбер бар. Ат, ат да. Ат инде ул ансы. Ат, ай, ат, ну атта юк ул. Ат дагасы. Юк, атта юк. Юк. Тамашачылар әйтергә тиеш түгел, моны, моны Мәскәүләр белергә тиеш. Ат дагасы. А? Юк. Юк. Бөтен кеше дә ат асрамый. Ә бер хайванны элек-электән гомер-гомергә татар ансыз тора алмаган. Чөнки, ну, псине бит инде сарайда асрамыйлар. Сездә ничектер? Муму. Рәхмәт, кем икәнеңне аңладым. Сыер. Дөрес әйтәсез бит инде, тагын нәрсәсе бар? Ә, сыер да. Ә, сыер, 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 сыер гына түгел бит бу. Бу бит сыер, сыер, сыерны шулай бирдән башка күз алдына китереп булмый, нәрсә ул? Ә? Мөгезе. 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 Менә җәмәгать. Эре терлекне шулай дип атайлар. Мөгезле эре терлек. Ә мифология буенча кайсы бер читкә йөргән ирләр я хатыннар мөгез кую дигән шундый бер әйтем бар татар халкында. Мөгез! Ай, апа җаным! Менә моны сез белмисез. Димәк, сезнең ирләрегезнең дә, сезнең дә совестыгы чиста. Аллага шөкер. Намусыгы чиста. Так, бүләк, бүләк шул, кем сандык эчендәге әйбернең нәрсә икәнен әйтә, белә, шуңа бездә җаза. Түбәләгем, түбәләгем, асыл кошым сандугачым. Ай, рәхмәт! Ай, Асия ханым, менә үзебезчә, саф татарча. Ул бит гармун уйнап җырлаучы кешеләр бик сирәк. Ирләр арасында булырга мөмкин, алар күп, әмма хатын-кызлар арасында бүген шаккатырасыз. Әле менә Асия таныштырып китәйме? Бөтенесе дә гармунда уйный дигәч, мин шаккатып торам. Ну, Алсу ханым, ну, Наил әфәнде, бу алкышлар сезгә. Бездә бик таулар бар ла, тау астында таллар бар. Талда яфрак миндә сагыну, сездә нинди хәлләр бар? Талда яфрак миндә сагыну, сездә нинди хәлләр бар? Сау астында салкын чишмә агып төшә улакка. Сагынуымны әйтер идем, җилдә исми ул якка. Сагынуымны әйтер идем, җилдә исми ул якка. Эй! Алмалар өзәр идем лә, бауларга тезәр идем. Яныма сабу йөрәккәем, сагынуга түзәр идем. Яныма сабу йөрәккәем, сагынуга түзәр идем. Салкын чишмә буйларында атлар эчерсәк иде. Туып үскән илләрендә гомер кичерсәк иде. Туып үскән илләрендә гомер кичерсәк иде. Туып үскән илләреңдә гомер кичерсәң иде. Афәрин, Абдрахман, Фәйрүзә, а? Салкын чишмә буйларында атлар эчерсәң иде. Булды инде, булды. Туган үскән нигезләрдә гомер кичерсәң иде, кая гына Амин, яшәсәгез дә шулай туган булсын. якны сагынып яшисез. Сагынабыз. Дәгъват сагынабыз. Шулай. Шуңа шул сагынып киткәнсең бит инде. Түбәтәйе кырын салган, ул кайсы авыл егете? Түбәтәйе кырын салган, ул кайсы авыл егете? Кызлар эзләп монда килгән, кемдә икән өмете? Кызлар эзләп монда килгән, кемдә икән өмете? Белеп булмый, күрәзәче булмагач. Өммәтләрен белеп булмый, күрәзәче булмагач. Габдыррахман икән бит бу, ул бит өйләнгән картлач. Габдыррахман икән бит бу, ул бит өйләнгән картлач. Беренче хатын Миләүшә, икенчесе Рәйсә. Беренче хатын Миләүшә, икенчесе Рәйсә. Өченчесендә алырмын Рәйсә бик киңәйсә. Өченчесендә алырмын Рәйсә бик киңәйсә. Урамнарда аунап ята, кырыла-кырыла бүрәнә. Урамнарда аунап ята, кырыла-кырыла бүрәнә. Хыбби карчыкның малае атна саен өйләнә. Хыбби карчыкның малае атна саен өйләнә. Кулымдагы йөзегемнең исемнәре хасият. Кулымдагы йөзегемнең исемнәре хасият. Өйләнгән дә, аерылган да нигә килдең хәсрәт? Өйләнгән дә, аерылган да нигә килдең хәсрәт? Быел итекләр тектердем, төпләрен биек итеп. Быел итекләр тектердем, төпләрен биек итеп. Габдыррахман миңа өйлән, өченче хатын итеп. Габдыррахман миңа өйлән, өченче хатын итеп. Алла ярдәм итсен, Габдрахман. Агидел кичтең мәллә, аякларың ник юшләнгән? Агидел кичтең мәллә, мәхәббәтле булыр өчен дарулар эчтең мәллә? Мәхәббәтле булыр өчен Бетерделәр, дарулар эчтең бетерделәр, мәллә? бетерделәр. Аклы ситсы күлмәгемнең бизәге китми әле. Аклы ситсы күлмәгемнең бизәге китми әле. Яшьтән сөйгән ярым түгел, бит исем китми әле. Дөрес. Яшьтән сөйгән ярым түгел, бит күрмә берүк. Мондагы усал кызларга өйләнә күрмә берүк. Кашын кайгач, кашын кыйгач, күзләре зәңгәр икән. Кашы кыйгач, кашы кыйгач, күзләре зәңгәр икән. Күзләре зәңгәр икән дә, телең бик зәһәр икән. Күзләрең зәһәр икән дә, телең бик зәһәр икән. Гармунчыга гашыйк булдым, нишләргә дә белмимен. Дөньяларымны онытып, янып киеп йөримен. Дөньяларымны онытып, янып киеп йөримен. Габдрахманның бер үзенә 7-8 кыз хатын. Габдрахманның бер үзенә 7-8 кыз хатын. Берәрегез сорадымы аның алган эш хакын? Берәрегез сорадымы аның алган эш хакын? Кулындагы балдагымны ялтыратам көн саен. Кулындагы балдагымны ялтыратам көн саен. Оста уйный, ялындырмый безнең гармунчы Наил. Оста уйный, ялындырмый безнең гармунчы Наил. Бөтен игътибарыгызга Габдрахманга бирелгән. Бөтен игътибарыгызга Габдрахманга бирелгән. Монда Наил да бар бит лә, бәлки ул әйләнмәгән. Монда Наил да бар бит, шул әйләнмәгән. Стенада ике көзге, кайсына карыйм икән? Стенада ике көзге, кайсына карыйм икән? Ике егет арттан йөрим, кайсына барыйм икән? Бүген ике егет килгән, кайсына барыйм икән? Чалбар балагың нишләгән, әллә кәҗә тешләгән. Чалбар балагың нишләгән, әллә кәҗә тешләгән. Сиңа дигән әби карчык пич башыннан төшмәгән. Сиңа дигән әби карчык пич башыннан төшмәгән. Син дә егет үзеңә, мин дә буй кыз үземә. Син дә егет үзеңә, мин дә буй кыз үземә. Май ашаган маймыл кебек күренәсең күземә. Май ашаган маймыл кебек күренәсең күземә. Ир егетне кем картайта, кем кидерә түбәтәй. Ир егетне кем картайта, кем кидерә түбәтәй. Биеткәндә, җырлатканда, картайтканда шул түтәй. Биеткәндә, җырлатканда, картайтканда шул түтәй. Ситсы күлмәк кисәң, килешәдер ак батист. Аклы ситсы күлмәк кисәң, килешәдер ак батист. Егет булса шундый булсын, я гармунчы, я артист. Егет булса шундый булсын, я гармунчы, я артист. Көзгегә карыйм әле, чәчемне тарыйм әле. Көзгегә карыйм әле, чәчемне тарыйм әле. Габдрахманга бәйләнмәгез, үземә калсын әле. Габдрахманга бәйләнмәгез, үземә калсын әле. Сезнең ише егетләрне гәҗит укытыр идем. Сезнең ише егетләрне гәҗит укытыр идем. Кычытканның уртасына кертеп утыртыр идем. Кычытканның уртасына бәреп утыртыр идем. Ой, дускаем, матуркаем, любишь яныма утыр. Ой, дускаем, матуркаем, любишь яныма утыр. Не любишь, так дальше утыр, найду икенче матур. Не любишь, так дальше утыр, найду икенче матур. Шаян җырлар капка төбе түренә. Без җырладык шаян җырлар капка төбе түренә. Җырлый җырлый түбән очка киттек авырын өенә. Җырлый җырлый түбән очка киттек авырын өенә. ишеткән югые. Җәвиткә килгән Мәскәү кунакларына зур итеп рәхмәт әйтеп бүгенгә саубуллашабыз. Мәскәүгә Казаннардан кайнар сәлам җиткерегез, яме җырлап яшәгез, елмаеп, көлеп яшәгез. Без сезне шул кадәр яраттык. Сез безне яраттыгызмы?